кайтарһың микән халык йыры? Өндә түгел төштә күрдем уны, ялгы таңның кызлы батканын, көмеш сынйыр булып, тедәлешеп, кыр калдар асып кайтканын. Ергәм яшел ине, күк зәп-зәңгәр, шунда якты сывак ял ине, ергә күккә төпһез зәңгәрлеккә, бакта акылыңдан ял инде, шунда якты сывак ял ине. Кыр калдар асып килә ине, таң нурына мансып төштәрен, нигә әле шул төш онытылмай, онытылганда башка төштәрем. Кыр калдар асып килеп төште, тынып күл буена таллыкка, һаумыгыз калдар дигән инем. Һаумы якташ дигән тавышка ышанмай да тордым. Минең алда калдар түгел ине, һалдаттар, түштәрендә сыңлай медалдары, шинелдәрен төреп алгандар. Һаумы туган дидәр, бездә дидәр, онытмадым әле якташтар, иҫләйҙәрме әле, беҙ бит дидәр, яуҙа үлеп ҡалған